Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Менә шундый кар көртләре артыннан юлны күрү кыенлаша. Шуңа күрә бу көннәрдә автомобиль йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә аеруча игътибарлы булу мөһим. Кар сынаулары. Әлмәт районында юл фаҗигасы. Йортта яшәүче Исрек Килеш күршеләренә дошманлык хисе белән мәйданчыкта балалар коляскасына ут яга. Авыр нәтиҗәләргә китергән хулиганлык. Суд залында чираттагы эш каралды. Монда милли уеннар, аударыш кына түгел, бүрәнәдә көрәшү, аннан соң аркан атуда, уктан да ату, атка утырып инде. Ата-баба уеннары. Карабашта ат сөючеләр очрашты. Кичә Әлмәт районында үлемгә китергән юл транспорт хәлакәте теркәлә. Руль артында 32 яшьлек хатын булган Рено автомобиле билгесез сәбәпләр аркасында каршы як полосага чыга һәм анда КАМАЗ белән бәрелешә. Нәтиҗәдә җиңел машина йөртүчесе урында ук вафат була. Һәм бу соңгы көннәрдә районда булган бердән-бер юл транспорт хәлакәте түгел. Февральнең 1-нче 3 көнендә интенсив кар яуганга 32 материаль зыян китергән очрак теркәлә. 2 февральдә Түбән Мактаманың Киров урамында Лада Калина йөртүчесе беренчел мәгълүматлар буенча маневрның куркынычсызлыгына инанмыйча артка чиккәндә 2015 елгы җәяүлене бәрдерә. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә тән җәрәхәтләре алган җәяүлене реанимация бүлегенә урнаштыралар. Февральнең 1-нче 3 көнендә Әлмәт районында барлыгы 32 юл транспорт хәлакәте теркәлә. Аларның 3-сендә 4 кеше зыян күрә, шуларның 2се балалар. Әлмәт дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимында эшли. Машина йөртүчеләргә конкрет юл шартларына һәм машина йөрү өлешенең торышына туры килә торган тизлекне сайларга киңәш итәбез. Бу автомобиль белән идара итүне тулысынча контрольдә тотарга мөмкинлек бирәчәк. Җәяүлеләргә киемендәге яктылыкны кире кайтара торган элементларны кулланырга һәм юлны билгеләнгән урында гына чыгарга кирәк. Әлмәт районы юл һәм коммуналь хезмәтләре тәүлек буе эшләүгә күчерелгән. Район буенча юлларны чистартуга 60 берәмлектән артык махсус техника чыга. Эшкә шәһәр, авыл җирлекләре, идарәче компанияләр машиналары, шулай ук төбәк юл шелтәренә хезмәт күрсәтүче техника җәлеп ителә. Эшчеләр тротуарларны, җәяүлеләр кичүләренә якынлашу юлларын һәм җәмәгать транспорты тукталышларын чистарталар. Җәмәгать транспорты маршрутларына һәм социаль әһәмияткә ия объектларга беренчел игътибар бирелә. Тик юл хезмәтләре эшен юл кырыенда калдырылган транспорт чаралары кыенлаштыра. Шуңа белгечләр юл чистартылу турындагы игъланнарга шәһәр халкының игътибарлы булуларын сорый. Ял көннәрендә төбәкне яңа сынаулар көтә. Синоптиклар фаразлавынча шимбә көнне 7 февральдә районда янәдән кар явачак. Рәсми мәгълүматлар буенча Әлмәттә генә дә соңгы көннәрдә айлык явым-төшем нормасы яуган. Җаваплы хезмәтләр тәүлек әйләнәсе эшләсә дә шәһәрне чистарту өчен вакыт кирәк. Менә шундый кар көртләре артыннан юлны күрү кыенлаша. Шуңа күрә бу көннәрдә автомобиль йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә аеруча игътибарлы булу мөһим. Көн сайын Әлмәт районының дежур бүлегенә кыргылдарлардан алданган кешеләр мөрәҗәгать итә. Күптән түгел Әлмәт студенты алар хәйләсенә эләгә. Ул 2 ай эчендә $1 миллион сумнан артык акча югалта. Кыргылдарлар кызны ничек зур күләмдә акча күчерергә мәҗбүр иткәннәр? Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. 22 яшьлек студент кыз белән беренче тапкыр декабрь аенда элемтәгә керәләр. Билгесез номердан шалтыратып, бүләк китереп бирү сылтавы белән SMS-кодны таләп итүне сораганнар. Аннары сөйләшүгә автоматлаштырылган тавыш кушылган. Ул кызны аның госуслыгы аккаунты бозылуы һәм аны ашыгыч рәвештә якларга кирәклеге турында әйтә. Кыз күрсәтмәләрне үтәп, барлык акчаларын мошенникларга күчерә. Зыян күрүче әйтүенчә, кыргылдарлар кеше яшәмәгән урыннарда очрашулар һәм яшерен видеоконференциялар оештырган. Берничә көннән аферистлар күрсәтмәсе буенча кыз Казанда яшәүче әбисенең өендә тикшерү үткәрә. Аннан соң шул ук максат белән ул Әлмәткә бабай янына кайта.
Ике фатирда да аферистлар кызыгырлык әйберләр табылмый һәм алар зыян күрүчедән яңа гына ачылган исәп-хисап счетын тикшереп карау дигән сылтау белән янә 8 мең сум акча алалар. Булган хәлләрне берникадәр вакыттан соң ул әтиенесенә сөйләп бирә һәм алданганын аңлап, полиция бүлегенә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта бу факт буенча Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара. Барлыгы кыз бала 1 миллион 257 мең сум акчасыннан кулак калган. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәр судында Россия Федерациясе Җинаять кодексының 167 маддәсенең 2нче өлеше буенча эш каралды. Күп фатирлы йортта баскыч мәйданында яндыру. Тикшерү версиясе буенча авыр нәтиҗәләргә китергән хулиганлык эше. Суд утырышына гаепләнүче дә, зыян күрүче дә килгән. Алсу Ахмаджанова тулырак белә. Әлмәттә бер торак йортта төнге яндыру шактый җимерелүгә китерә. Тикшерү версиясе буенча 2025 елның 4 мартында йортта яшәүче исерек килеш күршеләренә дошманлык хиссе белән мәйданчыкта балалар коляскасына ут яга. Прошу всех встать. Суд барышында билгеле булганча яндыру белә торып эшләнелә. Янгын нәтиҗәсендә балалар велосипедлары һәм коляскалары уенчык коляска тулысынча юк ителгән. Шулай ук күп балалы гаилә яшәгән фатирның металл ишеге, диварлар һәм лифт җиһазлары зарарлана. Әлеге гаиләгә һәм идарәче компанияга гомуми матди зыян 100 мең сумга бәяләнә. Бу ират җинаять кылу турындагы ниятен тормышка ашыру өчен ягулык сыекчасын һәм газ зажигалкасын кулланып, белә торып күп фатирлы йорт эчендә ут чыгара. Судта гаепләнүче китергән гомуми зыян күләме 500 мең сумнан артык исәпләнә. Шул исәптән гаиләнең җимерелгән милке 75 мең сумлык булса, подъезд һәм лифт җиһазларын торгызу чыгымнары 404 мең сумнан артык булачак дип белгечләр. Суд утырышында гаепләнүче үз гаебен тулысынча таныды. Үзенең кылган гамәлләре подъезд эчендә янгынга китерәсен ул көтмәгән булган. Суд эше 12 февральдә дәвам итәчәк. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әни булуга ничек әзерләнергә, бала тудыру юлында килеп чыгарга мөмкин булган борчылулар һәм билгесезлекләр белән ничек көрәшергә. Бу һәм башка сорауларга булачак әниләр җавапны махсус мәктәп кысаларында үткәрелгән лекцияләрдә таба ала. Укытулар хәзер Әлмәтнең яңа перинаталь үзәгендә уза. Әниләр мәктәбе кысаларында хатын-кызларга барлык кирәкле мәгълүматны җиткерәләр. Бу документлар темасында балага үзеңә нинди киемнәр алырга, ничек итеп баланы дөрес итеп табарга һәм үзеңне ничек дөрес тотарга. Бу мәгълүматны булачак әниләргә менә шушы кабинетта җиткерәләр. Сумка должна быть, конечно, уже готова. Все в закрытых пачках, это обязательно. Это эталон здоровья, чистоты, асептики, антисептики. И копия документов обязательно, всегда даже... Бала табу йорты хатын-кыз өчен үзгә урын. Биредә алар әни булырга әзерләнә. Бу эштә аларга бала табу йортында хезмәт куючы табиблар ярдәм итә. Мәктәптәге дәресләрне дә тәҗрибәле белгечләр алып бара. Акушерлар, гинекологлар һәм психологлар. Алар йөкле хатын-кызларга яңа туган баланы тәрбияләү нигезләренә өйрәтә. Йөклелек вакытында һәм бала тудырганнан соң физик һәм эмоциональ үзгәрешләр турында сөйләшәләр. Һәм дәрес лекция генә түгел, чын ярдәм һәм тәҗрибә алмашуга әверелә. Они должны легче, то есть они должны просто понимать, что это. Монда килгән хатын-кыз бала табуны җиңел булмаячагын аңларга тиеш. Бу бик авыр адым һәм алар моңа әзер булырга тиеш. Аларның барлык уйлары, мотивацияләре барысы да уңышлы нәтиҗәгә юнәлергә тиеш. Ягъни без йөкле хатын-кызларны безгә ышанырга кирәк дип өйрәтәбез. Вот это самое важное, понимаете? То есть мы хотим внушить, что нужно абсолютное доверие. Катнашучылар арасында күбесенчә беренче тапкыр әни булырга әзерләнүчеләр, араларында икенче һәм өченче сабыйларын көтүчеләр дә очрый. Онытканны искә төшерү өчен кирәк бу дәресләр диyorlar. Быть спокойным, слушать акушерок или врача, кто рядом. Главное все по их этим делать, как они говорят. Тогда роды легко пройдут. Бүген Әлмәт хатын-кызлар консультациясендә 100дән артык йөкле хатын-кыз исәптә тора. Аларның һәрберсенең Әлмәт районнары күп профильле больницасында әниләр мәктәбендә булу мөмкинлеге бар. Лекциялар турында мәгълүматны үз участок акушер-гинекологларыннан ачыкларга мөмкин. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Татарстанда Балкыш фестивале дәвам итә. Әлмәтлеләр әлеге бәйгенең иң актив катнашучылары ел сайын 11 номинацияның һәрберсендә диярлек район һәм шәһәр активистлары гала концертта чыгыш ясый. Чираттагысы Иске Әлмәт мәдәният сараенда узды. Бу мәйданчык Түбән Мактама бистәсе һәм халабыз үзешчәннәре һәм сәхнә осталары очрашу урыны булды. Республика күләм Балкыш сияние фестивале ел сайын бер мәйданчыкка 3нче буын вәкилләрен җыя. Һәм безнекеләр әйтеп үткәнчә, әлеге фестивальнең гала концертында әлмәтлеләр ким дигәндә 7-8 номер Балкыш сияние республика күләм фестивале ел сайын бер тирәлектә иҗатка гашык кешеләрне җыя. Һәм шулар арасында җиңүчеләр исемлеген әлмәтлеләр еш кына бирә. Өлкән буын вәкилләре сүзләр белән генә түгел, тормыш үрнәге белән дә күпләрне илһамландырырга сәләтле. Үзләре исә гомер көзендә җылылыкны иҗатта таба. Сәхнәдә Түбән Мактама бистәсенең Лаванда бию ансамбле коллективта катнашучылар өчен бию белән мавыгу вакытны бергәләп күңел үткәрү генә түгел, барыннан да элек хәрәкәт ярдәмендә сәламәтлекне саклау. Шуңа күрә даими репетицияләргә һәркайсы бик теләп йөри. 2 ел тому назад без оештык. Безнең руководитель Альбина Минрахматовна Вафина бик әйбәт укытучыбыз безнең, яшьли булса да, әйбәт безне өйрәтә ул. Без инде үзебезчә аңарга бәлки советлар да бирәбездер. Ул безне төзә инде, аңарга зур рәхмәт. Шундый белән матур биюләр безгә куя. Атнага 2 мәртәбә без очрашабыз. Бистә халкы үз чыгышларын шактый төрләндерә алган җыр бию нәфис сүз спектакльдән үзек. Ветераннар җырлыйлар да, бийләр дә, спектакльдә дә катнашалар. Миләшкән вокаль ансамблендә дә, Лаванда дигән бию коллективында да бийләр, наш спектакльдә дә актив катнашалар. Иске Әлмәт фойесында фотографиялар, картиналар, гамәли сәнгать эшләнмәләре күргәзмәсе. Биредә үк Алмаш буыннан бүләк. Яшүсмерләр клубы активисты Милана Кусапкулова биология буенча макетлар әзерләгән. Наш молодежно-подростковый клуб «Луч». Безнең яшүсмерләр клубы ветераннар советы белән тыгыз элемдә дә тора. Әлбәттә, мондый чарадан без читтә кала алмадык. Бүген үз проектын активистыбыз Милана Кусапкулова тәкъдим итә. Ул кешеләрне биология белән кызыксындырырга тырыша. Ниндидер кызыклы фәнни моментларны гади тел белән аңлата. Людей к биологии. Рассказывать интересные научные моменты какие-то простым языком. Буыннар дәвамчылыгы мәдәни мирасны саклау, иҗатны популярлаштыру. Бу үрләрне максат иткән фестиваль бөтен республика буенча меңләгән катнашучыны берләштерә. Быел Балкыш Россия халыклары бердәмлек елына, республикада хәрби һәм хезмәт батырлык елына, шулай ук ветераннар хәрәкәтенең 40 еллыгына багышлана. Рәдиф Нугманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Абый, әйдәле, көтүгә яңа таналар китерделәр дигән. Яшамда башар кермәле. Бөгелмә районының Корабаш бистәсендә күрше Татарстанда кыш проектлар кысаларында ата-бабалар уеннары милли бәйрәме узды. Чара барышында атларда милли көрәш буенча аударыш турниры да оештырылды. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Ат өстендә уздырыла торган милли көрәш аударыш уены традицион рәвештә татар мәдәниятен яңартуга һәм саклауга юнәлдерелгән. Карабашта аны гадәттәгечә шушы төбәкнең атаклы ат үрчетүчеләр истәлегенә багышлыйлар. Турнирда Татарстан Республикасының төрле районнарыннан яшьләр катнаша. Бүгенге көнгә менә без инде Карабашта 4нче тапкыр үзебезнең Карабаш данлыклы атчыларга багышланган турнирны оештырабыз. Монда милли уеннар, аударыш кына түгел, бүрәнәдә көрәшү, аннан соң аркан атуда, уктан да ату, атка утырып инде. Аннан соң инде бар уеннар, шыбыркы шартлатуда, менә шушындый уеннарыбызны үзебезнең бабайларыбыз элек ничек уйнаган, шуны күтәрәбез инде. Халык менә яшьләр килә, күрәләр, кызыксыналар, дәртләнәләр, рухы ныгая. Шуның өчен бит инде бәйрәм, халыкның рухы күтәрелсен. Бу юлы инде катнашучылар Казаннан да көрәшчеләр килде. Шаллар бик зур команда булып, Азнакай, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск яклары, даже Ставропольдан Нуга егетебез дә килде. Менә бу инде үзебезнең дуслык, үзебезнең көч, үзебезнең рух күтәренке икәнен аңлата да инде. Дәртләнәләр, менә 3 весовой категория олылар 70-ка, 90-га һәм 90-дан өстә.
Аударыш бәйгесе ердә утыра белүчеләрнең иң яраткан уенына әверелде. Әлеге ярышларда катнашучыларның географиясе елдан-ел киңәя бара. Сегодня проходит национальный праздник Игры предков. Бүген республикабыз рәисе ярдәме белән күрше программасы кысаларында ата-бабалар уены уза. Инде 4нче ел рәттән уздырабыз. Атаклы ат караучыларга багышланган ул. Элек техника юк иде бит. Авыл хуҗалыгы эше ат өстендә торды инде. Көрәш кагыйдәләре гади. Бу турнирның татар көрәше белән уртак яклары да бар. Катнашучыларга ат өстендә калу мөһим. Спортчылар бер-берсен аттан өстерәп төшерергә тырышалар. Әгәр кемнеңдер аягы җиргә кагылса, ул оттыручы булып санала. Бик ошады. Кышкыны беренче тапкыр шундый ярышларда үтте. Баңа хәтта гелҗәй генә көрәшәдерик. Кышкыны үзенчәлекле, уллар сакын булып теге тотып булмый. Ну, рәхәт карга егылгачтан соң йомшак шулай кирип киттек. Бу ярышка башта татар көрәшеннән. Аннан соң инде бу аударышка кирип киттек. Без үзебез балалар белән, балалар тәрбиялибез, балалар белән шөгыльләнәбез. Һәм җигет кеше атка атланган, ул инде бөтенләй рухлы егеткә әйләнә, бөтен икенче кешегә әйләнә. Тәрбия мәсьәләсендә бик көчле атның тәэсире. Шуңа күрә мин башта инде үзем керәм әкрен атларда йөрмиләр. Аннан соң инде егетләр әкрен өйрәнәләр. Атка атланган егет инде ул бөтенләй икенчеләй баһадирга әйләнә. Күрше проекты кысаларында узган бәйрәм кунаклары өчен аркан ыргыту, таш батыр, таш ыргыту, камыр батыр, бүрәнә белән йөгерү, атка атланып уктан ату, мәргән укчы кебек уеннар оештырылды. Турнир нәтиҗәләре буенча үз үлчәү категорияларында беренче урынны Дамир Сабиров, Арслан Сәхапов, Айдан Хайруллин һәм Айрат Ризванов алдылар. Җиңүчеләргә грамоталар һәм кубок тапшырылды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челләренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.